Сәлам шаяннар, біз сізні Актаныш жерінен сәлемлейбіз. Кімге нешіктір, әміне меңа ең шәп ялыл бүләкте Актанышта орнашқан лагерға біз ел сайын яратып келебіз. Сағат иртәнгі 8, демәк физзарядка вакыты. Син иртәләрен физик күнегүләр әсесеңме? Физик күнегүләрдән соң иртәнге аштагын да тәмлерәк тоела. Эшләп башлаганга микән? Тамак ачты, йокы качты, ишекләрне ачыгыз. Без ашарга барабыз, ашарга яратабыз. Җирне тетрәтеп безгә булган ханлыгы килә. Барысын да калдырып чыгарбыз гәрәккә. Ашларыгыз тәмле булсын. Хәзерге вакытта безнең лагерьда илебезнең барлык төбәкләреннән 120-гә якын бала ял итә. Шуларның 56-сы Сәте балашын гуманитар гимназия интернатыннан. Олимпиадаларын алсак та Рәсәй, республика, регионара быел аларның 70-тән артык җиңүләре шул 170 бала белән бетә алалар. Безнең өчен зур горурлык. Быелны бүләктә төркемнәр түгел, ә ханлыклар. Алар булса да Кырым, Казан, Себер, Болгар, Ныгай һәм Әстерхан ханлыклары. Ягъни тарихи тематика. Себер ханлыгы, без бигрәк тә булдыклы. Аларның текәләре, икешле җитезләре, алтын мурда байлыгы, без Әстерхан ханлыгы. Алар безнең Иркутск, Курган, Пенза, Пермь, Башкортстан, Удмуртия һәм инде Уфа республикасыннан килгән кунакларыбыз. Иң яхшы, иң белемле, иң шәп әйдәмнәр әлбәттә бүләктә. Безнең ялыбыз әйбәт булсын өчен алар бөтен көчләрен куялар. Кызлар, малайлар, кайфләрегез ничек? Алдагыз, монда рәхәт шуны бер. Ял лагере дигәч тә, без монда ял итеп кенә ятмыйбыз, укыйбыз да. Biz монда этикет һәм кул эшләре белән шөгыльләнәбез. Инглиз, татар, рус һәм кытай телләрен өйрәнәбез. Мондагы дәресләр мәктәптәгедән нык аерыла. Алар җанлы, күңелле, тормышчан. Хәзер үзегез күрсез. Инде бу бальзамда шундый майлар бар. Ул аларны питать итә, йомшарта һәм постоянно укыт бирә аларга. Хәзер мин сезгә үзебезнең яши торган өйләребезне күрсәтәм. Киттек. Безнең өйләребез менә мондый матур агачлар арасында урнашкан. Ул искиткеч кояш кебек сары, һавабыз безнең искиткеч шип-чиста. Безнең аланыбызда төрле спорт чаралары үтә. Мәсәлән, волейбол ярышы. Без эссегә карамыйча волейбол уенын уйныйбыз. Безгә шулай рәхәт, без күңел ачабыз. Безнең кичләребез лагерьдәге шулай күңелле үтә. Ә бүген исә бездә хорлар бәйгесе. Үлән шатлык балачак, мәңге истә балачак.